Юл фонды ярдәме белән Мөсим ишендәге юлларга асфальт түшәлүеннән мөсимлеләр хәбәрдәрдер. Бу атнада аэропорт микрорайонындагы Зөлфәт урамында Таткоммунжил сервис оешмасы егетләре асфальт салу белән мәшгуль булды. Укладываем асфальт. В планах еще 3 улицы у нас сделать. Работаем слаженно, все хорошо. И в дальнейшем планируем также продолжить работу по улицам, асфальт. Мин Зөлфәт урамында яшим. Бында безгә асфальт җәйделәр. Элек рәхәт түгел иде. Менә хәзер мәктәпкә дә барырга рәхәт. Быел Мөсим торак федераль программасына керде. Программа кысаларында Мөсимнең Фуат Садриев урамында тулысынча, аэропорт микрорайонындагы Новое Кашапово, Днепров урамнарына өлешчә асфальт юл төшеләчәк. Бүгенге көндә асфальт җәю эшләре башланды. Ул инде безнең аэропорт микрорайонына җәйле. Теге елны 1, 2, 3 Яңарыш микрорайонында салынганы анда дәвам итә урамнарда. Шул һәм инде безнең Мөсим ишендә дә асфальт по асфальту программасы керде тоже. Колхозный урама, кооперативный бар частично, комсомольский. Шул урамнарда безнең яңа асфальт керү күздә тотыла. Юл ремонты федераль һәм республика бюджетларынан финанслана. Таткоммунжил сервис егетләре эшләрне 10 көн эчендә төгәлләргә дә планлаштыра. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөсим телевидениесе.